әлі яңа гына Санкт-Петербургта ачылган иде. Инде чираттагысы Урал башкаласында да хасил булды. Сүзебез Каюм Насыйри мәгърифәт һәм мәдәният үзәкләре хакында. Хәзер ул Екатеринбургта да бар. Безнең киләсе репортажыбыз шуннан булыр. Свердлау өлкәсендә 144 мең татар яши. Шуларның 50 меңе өлкә үзәге Екатеринбургта гомер кичерә. 50 мең татар булса да, шәһәрдә татар теле укытыла торган бер генә мәктәптә юк. Фәкать якшәмбе мәктәбе генә эшләп килә. Динария Әлетдинова инде ничә ел шәһәр татарларына ана телен укыта. Оның дәресләренә яшьләр генә түгел, ана теленә тамырларына сусаган олы яшьтәге кешеләр дә, хәтта башка милләт вәкилләре дә йөри. Әйтик, Людмила ханым, Хуҗабикә, русча, инглизчә, алманча белә. Хәзер менә татар теле курсларына йөри. Фонетика нравится, потому что она все-таки своеобразная, грамматика вообще потрясающая. Песни, они просто передают дух народа, и они тоже очень своеобразные. Ой, а танцы — это просто радость. Дуслары арасында татарлар күп билгеле, тик алар ана телен өйрәнергә ашыкмый. Мои друзья татары как раз не стремятся учить свой родной язык, вот поэтому я им что-то рассказываю, какие-то примеры, слова. Может быть, это их увлечет со временем. Әлеге күңелсез трендның тагын бер күрсәткече. Талия ханым үзе курсларга инде 4 ел йөри. Ә менә балалары татар телен өйрәнергә теләми. Башта өйрәнәселәр килгән, аннан ары ничектер салкынчак карый башладылар. Бердә сөйләшәбез димиләр. Кызыксындылар, авылга кайткач туганнар белән сөйләштем. О, Алла, кызыксынып киттеләр. Без дә сөйләшәбез. Соннан соң сүрелде инде. Динария Әлетдинованың дәресләре аралашуга нигезләнгән. Курслар диалог формасында бара. Беренче дәрестә берничә сүз өйрәнәләр, аннары аларны әңгәмә кырып, хәтергә сеңдерәләр. Шуннан соң инде мин икенче дәресләрдән Габдулла Тукайның туган тел шигырен бирәм. Üçüncü dərstə indi onlarla birgələşib oxuyubuz birinci qabat indi. Onun birinci kupletini, andan soң ikinci, üçüncü, dördüncü kupletlərini əzləb yodlarga birəm. Həm şул вакытта русча тәрҗемәсендә биреп барам. Екатеринбургтагы Каюм Насыйри үзәге Россия төбәкләрендә ачылган 3нче шундый үзәк. Мәскәү белән Петербургта үзәк инде эшли, Казакъстанда да берсе бар. Яңа гына Кыргызстан башкаласы Бишкәктә дә ачылды. Хәзер менә Урал тауларының аръягына да барып җитте. Казан федераль университетында барлыкка килгән әлеге мәркәз. Екатеринбург татарлары өчен бу зур вакыйга, чөнки хәзер теләгән һәркем Татарстан вәкиллегенә килеп, иркенләп, профессиональ рәвештә ана телен өйрәнә ала. Бүтән әсбаплар бар, бүтән шартлар тудырылган. Укытучы да ничек кирәк шулай эш итә. Кыскасы, теләк кенә булсын. Тагын бер мөһим әйберне әле һаман да булдыра алмый интегә Уралдагы милләттәшләребез. Тырышкан идек беләр балалар бакчасында татар теле этнокультура компоненты кертү бер төркемгә дип, әле пока бу эш безнең аксый. Кызган шаклашу аксый, эшләребез әле бик күп. Әмма менә бу теманы югары түрә дигән шәһәрдә татарлар күтәреп алып, хәзерге вакытта тормышка ашыру буенча беренче адымнар ясалды. Шушы арада инде менә методик күрсәтмәләр һәм китаплар кайтартып Казаннан. Һәм яңа елдан соң бик ныклап, җентекләп бу эш башланыр дигән өмет бар инде. Өмет барда гамәл бар. Өметләр чынга ашсын. Екатеринбургтагы Каюм Насыйри үзәге дә уңышлы гына эшләп китсен. Раил Мөтбаев, Расим Хөснетдинов, Татарлар, Екатеринбург.